الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bugün сөйләшеп китәрбез рахимлелек, шәфкатьлелек, мәрхәмәтлек турында. Ислам дине ул рахимлелек, йомшаклык, шәфкатьлек дине. Һәм теге нинди дин дип ислам дине нинди дин ул дисәң, ул рахимлек дине. Һәм без Куранны ачып карасак, иң беренче аят нәрсә Куранда? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рахимле һәм шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм, ягъни шушы Куран. Шуннан соң Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Аламнарның Раббысы намактау булсын. Шуннан соң тагын нинди аят бара? Ар-рахманир-рахим. Рахимле һәм шәфкатьле Аллаһ Тәгалә турында. Куранның менә башында гына инде ничә тапкыр әйтелә шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рахимле булуы турында, шәфкатьле булуы турында. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы ислам динен безгә җибәрде, безгә рәхмәт йөзеннән. Безнең ислам дине дә шушы рахимле, шәфкатьле, йомшаклык дине. Чөнки хәзерге вакытта исламны битен пычратмакчы булалар. Төрле куркыныч сурәттә күрсәтәләр исламны. Шунда кан куючандай монда каты, дурфа, шундай рахимсез дин дип. Юк, бу киресенчә, бу кешедә исламны тиешенчә дөрес итеп аңламаганга күрә килеп чыга шушындый нәтиҗә. Әмма ләкин хаклыкта ничек итеп безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне иңдерде, пәйгамбәрбез яшәп күрсәтте, ул рахимле, мәрхәмәтле, шәфкатьле, шундый йомшаклыкка чакыра торган дин. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ан'ам сүрәсендә дә әйтә, 54-нче аятта: "Ва иза джа'акаллазина ю'минуна биятина фақул саламун алейкум" ди. Әгәр дә сиңа иман китерүчеләр килсә ди, аларга ди тынычлык, иминлек булсын сезгә дип әйтте. Һәм катаба раббукум аля нафсихи рахма ди. Һәм Раббыгыз ди, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә инде, Раббыгыз ди сезгә рахимле булырга дип үз өстенә әмер алды ди инде. Ягъни Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үз өстенә инде шундый бурыч алган, рахимле булырга, ягъни кешеләргә карата инде рахимле булырга дип үзенә бурыч алган инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук үзенә шушындый рахимлелекне алгач, безгә дә әмер иткән рахимле булырга. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны да шушы дөнья йөзенә рәхмәт өчен җибәргән. Ничек безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин" ди. Без ди шушы расулны ди, пәйгамбәрне ди шушы дөньяга ди рәхмәт өчен җибәрелдек. Рәхмәт өчен шушы рәхмәт дигән сүз ул бөтенесе үз өчен ала. Рахимлелек, мәрхәмәтлелек, шәфкатьлек, шушы рәхмәт өчен ала. Пәйгамбәрбез дә шушы дөньяга килде, шушы рахимлелекне, шушы рәхмәтне таратырга. Һәм Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да үзе дә бик рахимле булды, бик шәфкатьле булды, йомшак булды. Һәм ул үзенең өммәтен дә сахабаларны иң беренче чиратта инде йомшаклыкка чакырды. Һәм бер сахих хадисендә әйтә: "Инналлаһ юхиббул рифқа" ди. Дөреслектә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә йомшаклыкны ярата ди. Йомшаклыкның каршысы нәрсә? Катылык, дурфалык. Һәм каршылыгы катылык булса инде, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы катылыкны яратмый. Ярата нәрсәне ди? Дөреслектә Аллаһ Тәгалә йомшаклыкны ярата ди. Менә безнең ислам дине дә безнең бер күркәм холык булып тора, ул йомшак булу, бер-беребезгә карата, кардәшләргә карата, рахимле булу. Әгәр дә инде без кызып китәбез икән анда, теге катылык күренә икән безнең яктан инде бу ислам диненнән түгел, үзебезнең заифлык аркасында, үзебезнең нәфсебез тәртипсез булган аркасында инде. Әмма ләкин исламда һич шиксез без йомшак, рахимле булырга тиешбез. Һәм бездән бер шундый кимчелек күренсә, бу безнең динебездә түгел. Динебездә иң беренче чиратта йомшаклык булырга тиеш, рахимлек булырга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтте, Айша радhiyallahu anha әйтә, сахих хадисләрдән шулай ук: "Йомшаклык нәрсәгә генә булса да куелмасын ди, ул ди аны ди бизи ди. Катылык нәрсәгә генә куелмасын ди, ул аны ямсизли ди." Һәм шушы безнең йомшаклык, рахимлелек була икән, һәм без моны күрсәтә алабыз икән,
бүтән кешеләргә дә шушы ислам дине шундый рәхимле, мәрхәмәтле, шәфкатьле дин дип инде безнең дингә дә кешеләр якынаячак. Әмма ләкин бу безнең заифлыгыбыз аркасында без исламны шундый каты итеп, дурфа итеп күрсәтәбез дә, кешеләр инде диннән ерагая, шушы катылыкны күреп. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Абу Дауд җыентыгында килә торган хәдистә инде, «Ар-рахимуна ярхамухумур-рахман» ди. Рахимлеләргә ди, рахимле булган кешеләргә ди, әгәр дә кеше менә рахимле була икән, мәрхәмәтле, шәфкатьле була икән, шундый йомшак кеше була икән, аларга рахимле булачак ди, Ар-Рахман ди. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля аларга да рахимле булачак ди. Аллаһ тааля рахимле булу дигән сүз, ул аны ярата, гөнаһларын кичерәчәк инде, һәм ахир чиктә инде җәннәткә дә кертәчәк. Әгәр дә без шушы сыйфатны, рахимлелекне үзебездә булдыра алсак, Аллаһ тааля да безгә рахимле булачак. Әгәр дә инде киресенчә булабыз икән инде, каты, дурфа анда, рахимсез булабыз икән инде, мәрхәмәтсез, кешеләрне жәлли белмибез икән, Аллаһ субхана тааля да безнең шушы хәдиснең капма-каршысы булачак инде. Һәм шулай ук менә без бит инде телибез безгә йомшак, матур итеп мөнәсәбәт кылуларын, шулаймы? Безгә карата рахимле булуларын. Без аны бөтенебез дә телибез. Үзеңә теләгәч, без кешегә дә шундый мөнәсәбәт кылырга тиешбез. Ничек безгә мөнәсәбәт кылуларын без телибез. Безгә яхшы итеп, йомшак итеп мөнәсәбәт кылуларын телибез икән, без дә кешеләргә шулай йомшак, рахимле итеп мөнәсәбәт кылырга тиешбез. Аларга карата рахимле булырга тиешбез. Шул вакытта гына менә һәрбер кеше үзесендә шундый бурыч алып үзгәрә икән, миңа рахимле булсыннар әле, миңа шәфкатьле булсыннар, миңа йомшак мөнәсәбәт кылсыннар әле, мин дә шушы кешеләргә шундый рахимле, шәфкатьле, йомшак булыйм әле дисәк, һәр кеше үзендә шундый бурыч алса, шулай итеп үзгәрсә, җәмгыять яхшы якка үзгәрәчәк. Чөнки ислам дине шуңа чакыра. Һәм нәрсәдә Аллаһ Пәйгамбәрбез дәвам итеп шушы хәдисне ирхаму әһлил арди, җирдә булучыларны, җирдә яшәүчеләргә дә рахимле булыгыз ди. Ярхамукум ман фис самади. Һәм сезгә рахимле булыр ди, кем күктә ди инде. Бу безнең Абу Дауд җыентыгында килә, сахих хәдисләрдән инде. Һәм менә шушы ислам дине инде барлык кешеләргә, хайваннарга, кошларга, балаларга, олыларга, бөтенесенә дә бәйләп ала рахимле булырга. Бөтенесенә дә. Кем генә булмасын. Хәтта шушы диндә булмаган кешеләргә дә без рахимле, гадел мөнәсәбәт кылырга тиешбез. Чөнки диндә булмаган кешеләргә без катылык күрсәтәбез икән, аларга карап дурфа мөнәсәбәт кылабыз икән, кара менә ислам дине нинди каты дин, дурфа дин, нинди мәрхәмәтсез дин дип, аларны без диннән биздерергә мөмкинбез. Киресенчә булса, аларга матур муамәләт кылсак, йомшаклык белән муамәләт кылсак, без аларны инде сәбәпче булырга мөмкинбез шушы дин юлына басырга, намаз укырганда, ураза тотырга, изгелекләр кылырга инде, гомумән ислам дине кабул итәргә инде. Шуңа күрә безгә иң беренче чиратта дин әһелләренә инде бөтен кеше карап тора, мәчеткә йөри, намаз укый дип иң беренче чиратта менә шушы Аллаһ Тәгаләнең яраткан сыйфатын диек инде, исламыбызның төп максаты рахимлелек име. Ул сыйфатны без үзебездә булдырырга тиешбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нәрсә диде? Әгәр дә рахимле булсагыз, Аллаһ Тәгалә дә рахимле булачак. Моны кем теләми, нинди мусульман теләми, аның Раббысы аңа рахимле булуын. Моны бөтенебез тели. Шуның өчен нинди шарт бар? Үзебезгә рахимле булырга кирәк. Үзебезгә шәфкатьле булырга кирәк. Үзебезгә мәрхәмәтле булырга кирәк. Үзебезгә йомшаклы булырга кирәк. Үзебезгә кызганучан булырга кирәк. Михрибанлы булырга кирәк. Шул вакытта инде Аллаһ субхана ва тааля да безгә рахимле булачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да шундый булды, һәм уммәтендә шуңа чакырды инде. Менә кыскача әйткәндә, ислам дине нинди дин дигәндә ул шушы рахимлек дине инде. Моңа Куръанда шушы аятлар дәлил булып тора, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы хәдисләре дәлил булып тора. Кешеләргә аңлатырга, җиткерергә кирәк. Ләкин инде кемнәр анда динне бузырга йөри, бу инде безнең динебезгә бары тик
тап төшерү генә. Бу хаклыкта дөрес түгел. Бу ялган. Безнең динебез һәр вакытта да рәхимлеккә чакырды. Иң беренче аятта рәхимлелек, кызгану, шәфкатьлелек инде. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә безгә инде тауфик бирсен, барчабызга да рәхимле булырга, барлык җан иясенә дә инде гадел булырга, һәм зөлемлекләр кылмыйча, үз тарафыннан катылыклар күрсәтмичә, шуларыбызны чыгармыйча инде йомшак кына, матур гына, рәхимле булып, бер-беребез белән инде яшәргә насыйп эйләсен инде. Һәм инде сәбәп булсын шушы рәхимлек күрсәтеп инде бер сәбәп булсын җәннәткә керергә Аллаһ Тәгалә инде үзебезгә рәхимле булып гөнаһларыбызны гафу итсен инде. Шул сәбәпле үзенең фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп эйләсен. Субханакаллаһу бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.